Рашат әфәнде, сезнең театр менә инде Зифа Кадированың әсәренә язмыш сынавы дигән әсәренә мөрәҗәгать иткән. Менә ни өчен шушы әсәрне сәхнәгә чыгаруны максат итеп куйдыгыз? Әлбәттә, бу инде безнең тамашачыларыбызны кызыксындырган сорау дип әйтәсем килә. Шуннан да инде безнең республикада гына түгел, Башкортстан республикасында да Зифа Кадырованың язган китапларын халык яратып укыйлар һәм яратып кабул иттеләр. Бу каян килеп чыккан әйбер? Беренчедән, шәхсән минем үземә бик күп тапкырлар телефоннан шалтыратулар булды. Нишләп сез Зифа Кадырованың әсәрләре буенча берәр спектакль куярга уйламыйсыз дигән фикерне әйтә башлады тамашачыларыбыз. Әлбәттә, алар инде аның повестларын укыганда, аның геройларын миңа калса сәхнәдә күреп укыганнар. Шуннан чыгып әйтелгән сүзләрдер дип әйтәсем килә инде моны. Бүген әлбәттә без бит инде театрыбызның репертуар планын, театрыбызда куелачак спектакльләрне әзме күпме халыкның мәнфәгатьләрен һәм аларның фикерләрен тыңлап хәл итәбез. Шуңа күрә дә инде безнең тамашачыларыбыз сорый икән бу әйберне. Без инде үтәргә тиеш. Бу безнең өчен асат кына бирелмәде. Зифа Кадырованың язмыш сынавы повесте өстендә берничә драматург, берничә язучы үзләренең инсценировкаларын язып карадылар. Әмма ләкин без ул инсценировкаларны үзебезнең художественный советка җиткереп, аны укыгач, әле барысы да шума гына түгел, барысы да без дигәнчә генә түгел, менә шушы фикерләрне истә тотып, алар кабул ителмәделәр. Яңадан да инде аннары мин үзем шушы әсәрне куя алмассызмы икән дип Камал театры артисты, режиссеры Илдар Абихайруллинга мөрәҗәгать иттем. Ул әйтте, уйлап карармын, әлбәттә инде Зифа Кадырованы укыйлар, мин беләм, халык сорый икән, без инде ул әйберне эшләргә тиеш диде. Һәм Илдар абый үзе шәхсән Ркаил Зайдуллага мөрәҗәгать итте. Шушы Зифаның язмыш сынавы повесте өстендә берәр сценарий, инсценировка яза алмассыңмы дип. Менә инде ул өченче безнең русча әйткәндә попытка булды инде, әйеме өченче тапкыр, һәм аны безнең артистларыбыз һәм безнең режиссерыбыз Илдар абый шәхсән үзе дәгән инде яратып, әйбәтләп сәхнә әсәре килеп чыккан дип кабул иттеләр. Һәм инде менә шушы көннәрдә без шушы язмыш сынавы повесте буенча язылган Ркаил Зайдулла инсценировкасы буенча нәкъ шул исемдә аталган язмыш сынавы дип аталган спектакльне кую өстендә эш башладык. Рашат әфәнде, сез үзегез дә белә торгансыздыр, менә язучы Зифа Кадырованы кайбер иҗат кешеләре, шулай ук язучылар инде аны чыгарган китапларын китапка санамыйлар, үзен язучыга санамыйлар. Шәхсән менә сезнең үзегезнең фикерегез нинди? Ну, бу ничек дип әйтим икән? Бер провокационныйрак сорау булды дип әйтәсем килә инде мин моны. Әгәр язучылар Зифа Кадырованы язучыга һәм аның китапларын китапка санамый дигән әйбер белән мин бәлки бөтенләй дә килешеп бетә алмас идем. Әлбәттә, Зифа ханым халык телендә, халыкчан, менә үзе ничек фикер йөрткән шул тел белән язган. Әлбәттә, ул Зифа ханым белән бу темага безнең сөйләшкәндә булды. Мин бит үпкәләмим ди ул. Мине профессиональ язучылар, мине язучыга санамаганнарына мин үпкәләмим ди. Ул бит үзе дә генә әйтә. Минем язган китапларымы халык яратып кабул итә алган икән. Бүгенге көндә минем китапларымны халык чиратта торып укыйлар икән. Тагы нәрсә кирәк? Раз, значит, ул халык, значит, аны халык кабул иткән дип әйтергә була. Халык укый дип әйтергә була. Әлбәттә инде, бүгенге көндә бит безнең менә кайбер спектакльләребезне театр тәнкыйтьчеләре кабул итә алмыйлар. Әмма ләкин шул ук вакытта, шул ук спектакльләрне безнең меңнәрчә, 10 меңнәрчә театр тамашачылары яратып карыйлар. Шул мин аларның исемнәрен әйтмим, алар бик күп. Бик күп. Бар фестиваль өчен, ниндидер конкурслар өчен куела торган спектакльләр. Әлбәттә, аларга карата режиссер күзлегеннән
күңеленнән куелу, икенче бер этәреш белән куела андый спектакльләр. Икенче бер фикер йөртеп куела конкурс һәм фестиваль спектакльләре. Без бит әле дәүләт театры булгач күбрәк үзебезнең тамашачы эчендә эшләргә тиеш. Алар яратып кабул итә торган әсәрләрне дә куярга тиеш. Менә бит аны спектакльне куйганнан соң гына халык кабул иттеме, итмәдеме, театр тәнкыйтьчеләренә ошадымы, ошамадымы, алар нинди бәя бирә, спектакль чыкканнан соң гына белә алабыз. Инде спектакльне чыгып, театр тәнкыйтьчеләре үзләренең ниндидер кимчелекләрен яки бу спектакльгә кергән яңалыкларын әйтә алып, алга таба без аны уйный алабыз икән, халык бу спектакльне яратып кабул итә ала икән, без инде сөенәбез генә. Менә Зифа Кадырова белән дә нәкъ шушындый безнең әйбер килеп чыга. Аның язган әсәрләрен халык кабул иткән икән, яратып укый икән, нишләп әле аңа игътибар итмәскә? İlder Efendi, buna indi tanılgan yazıcı Zifa Kadirova'nın eserlerin katlaular dip eteler, yumuşak da dip eteler, indi fikirler bir küptürlü. Siz onu buna sahneye çıkarga alıngansız. Buna şu yazmıştın o eserin sahneleştirip kıyın mı? Onu artistler niçin kabul eder? Alınğa şeyler kabul ederlerdir indi. Birinçiden men ijod kişilerinden birisine aytayk bu şuraqtaydı Zifa Kadirova'nın ijoduna baya berүүден korkar idim. Men gomman kollegalarning ishine, kollegalarning xizmatine baya berүү bek aybet dürüst iş tugul. Nechkina yozsa da Zifa Kadirova bu eserni, ol demak ol dunyoni şulay ko'rgan, ol dunyoni turmushni şulay ko'zatgan, şulay qabul etgan. Adam işindagi boshindagi bo'lgan bu o'y fikrlarin, tuyg'ularin ol bitinisini qiyag'azga solgan da shundan mana povest tug'an. Teatr yetakchilari menga taqdim bilan chiqdilar, mana shu povestni sahnalashtirib bo'lmay ekan deb. Men aytdim, ani ishni bu asarga to'xtaldingiz, xalq bek yoratib o'qiydi. Men izlay boshladim kitobim, qaysi kitob kibitna kirsam-da bu kitob yo'q. Olib bitirgan bo'lganlar demak, men aytdim, aha. Bu povest bek zo'r qiziqsinib yotgan ekan. Hem bek qiziqsinib o'qib chiqdim. Albatta o'qib chiqqach, har kimning o'z nima bardir endi, tuyg'usi bardir, o'z tiymiligi bardir endi. Lekin men boshlab turib qoldim, lekin menga bir nishkagina bir aybiri ko'ngilima tegdi. Xotin qizning yozmishi, xotin qizning bu turmushda olgan o'rni ham narsalar ko'rganin kishi yozmishi. Mana shunga yopishib, albatta, ol geroinning ekstrasens bo'larini biz ko'rsata olmaymiz. Ol nindir shamanstoga ketiradi endi. Alla narsavanda menga menda eng qiziqlisi yozmish, kishi yozmishi. Ham biz bilan Qayr Zaydullo bilan institutga olingach, biz o'zimizga shunday maqsad qo'ydik. Kishi yozmishini ko'rsatirga, bugungi bizning turmushning bir betini ko'rsatirga. Yetmasa Zifa Kadirova Sholida yashaydi, Sholida ijod etadi. Poyezda bo'lgan butun voqealar Sholli yonidagi ovullarda bora. Shollining qay bir rayonida nelari, bozorlari ko'rina, fontanlari ko'rina. Shunga ko'ra bu tibakka beylengen aybir bo'lgach, Sholli teatr qo'yay ekan, demak bu men qo'sa bek qiziq aybir bo'lirga tegish, bek qiziqsindirga tegish kishilarni. Mana yorti yil ishlab Rg'ay bilan institutini hazırlab turgach, hozir mana biz tutundik teatr artistlari bilan qo'yarga sahnalashtira boshladik. O'qib chiqqach artistlar bek yoratib bek şotlanib qabul etdilar, bo'g'a bek yuqori baya berdilar institutga. Ol o'quga Zifa xonim o'zi da keldi, o'zi da tingladi, o'zi da bek zo'r rizolik berdi. Ol rizo bo'ldi bu aybirga. Mana hozir endi biz birinchi kunlari biz ishlaymiz. Narsa bo'lasin bilmayman, natijasini ayta olmayman, lekin bugungi kunda
Без менә бер атна эшләдек. Бүгенгесе көндә артистлар бирелеп эшлиләр. Миңа бу әсәр өстендә эшләү бик кызык. Нәтиҗәсе Ходай рәхмәте белән әйбәт булыр дип ышанып калыйк.